Мен 6 яштан музыка белән шөгыльләнәм. Мин Италияда, хромкада, гармоннарда, баяннарда уйныйм. Казан шәһәре Совет районы 4 номерлы сәнгать мәктәбендә 6 ел белем алам. Минем укытучым Грижанов Саjan Гаревич, ул мине баянда, Италияда, хромкада, гармонда уйнарга өйрәтте. Минем бабай да, әти дә бөтенесе гитарада уйнамый, баянда уйный, хромкаларда уйныйлар. Мин туганнан бирле мине бабай биртәдри. Ул уйныйдри, мин бидрим. Миңа ул бик ошады. Баяннар бик күп төрле була. Аларда регистр була. Аларда тагын менә бу якта да регистрлар була, монда да регистрлар була. Баянда анда 3, 4, 5 рәт була. Хромкадан да 2 генә рәт. Италияда анда монда колокольчик булса, аста монда бас аккорд. Бу якта 1 генә рәт 12 бакалар бар. Гармонда анда 14 бакалар бар. Һәм монда аның хромканың кебек шундый ук сул кулы. Узган елны миңа әти белән әни тагын да катлаулырак һәм авыррак әсәрләр уйнасын дип, миңа Италиядан махсус бүләк итеп алып кайттылар. Физ Италияның исеме. Ул баянда выборный система булгач, анда полифониялар, инвенциялар, бакларны уйнап була. Минем кулда хромка, ул бик матур, бизәкле. Монда минем исемем язылган. Монда аның 5 регистр бар. Бу гармонда, монда халык әсәрләрне уйнавы бик әйбәт һәм рәхәт. Хәзер мин сезгә уйнап күрсәтәм.